Чистай урамындагы әлеге күп функциялы үзәк беренче көнен эшли. Бүген үк монда халык санын алуда катнашучыларны кабул итә башладылар. Беренче булып килүчеләр арасында президент Рөстәм Миңнеханов та бар. Анкет сорауларына ул татарча җавап бирде. Гражданлык хәле, белем дәрәҗәсе, туган тел, милләт. Анкетадагы 33 сорау һәркем өчен бер төрле. Аны тутыру өчен президентның 15 минут вакыты китте. Мәгълүматны җанисәп алучы планшетка кертеп бара. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, бу вакыйганың нәтиҗәсе республиканың киләчәге өчен әһәмиятле. Беренчедән, күпме милләт, күпме кайда, ничек яши, ничә яшьтәләр, нинди кызыксынулар аларның. Ул һәммәбез өчен дә бик мөһим, бик кирәк. Шуңа күрә бу халык санын алуда без һәммәбез дә катнашырга тиеш. Безнең хөкүмәтебезгә эш өчен киләчәктә бик кирәк ресурс. Халык санын алуда катнашканнан соң президент күп функцияле үзәктә җанисәп барышы белән гомумән эшнең оештырылуы белән кызыксынды. Монда көненә 1000 кешене кабул итә алалар. Халык санын алуда һәр татарстанлы 3 төрле ысул белән катнаша ала. Аның беренчесе дәүләт хезмәтләре порталында анкета тутыру, икенчесе җанисәп алучыны өйдә көтү, өченчесе күп функцияле үзәккә килү. 100 мең татарстанлы 3нче ысулны сайлаган һәм монда килеп анкета тутыра. Бер үзәккә көненә 100-гә якын кеше килеп җанисәп сорауларына җавап бирә. Менә хәзер катнашам, специально килдем. Безнең яшәгәнебезне, кайда торганыбызны, безгә нәрсә кирәк икән белергә тиеш бит инде хөкүмәт. Зрәгә ясамый торганнардыр, кирәктер, значит. Монда информация получать итәләр, ничек нәрсә государство булыша. Катнашырга кирәк моңарга, бер бөтенебездә. Барыбызда. Җанисәптә татарстанлылар теләп катнаша. Республика Россия буенча иң актив 10 төбәк исемлегенә кергән. Мы уже прошли экватор. Җан исәбе алуга бирелгән айның яртысы узды. Шул вакыт эчендә республикада яшәүче халыкның 50% катнашты. Моңа гражданлык бурычы дип караган халыкка рәхмәт әйтәсе килә. Спасибо большое населению за то, что оно доверяет нам, открывает двери переписчикам. Исегезгә төшерәбез, җанисәбен алганда һәркем үз гаилә әгъзаларын да яздыра ала. Ул 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Шушы вакытка кадәр һәр йортка халык саны алучы килергә тиеш. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.